MTV. Не булмаса, ул булмаса, кыз булыр дип уйлаганнар Җәүлә абый һәм Флүр апа моннан фәлән еллар элек. Һәм чынлап та, башта ул туган, аннан соң кыз, абыйлы сеңелле, әлеге балалар үсеп, буйга җитеп, инде эстрадабызның популяр җырчылары булып, бүген бездә кунакта. Сәлам дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта чынлап та бүген популяр җырчыларыбыз, эстрадабыз йолдызлары Булат һәм Дилә һәм Булат Нигъматуллиннар. Булат, сәлам. Сәлам, адаш. Сәлем. Сәлам. Нихәл. Яхшы, бик әйбәт. Нигә бәтмә? Булат синдә? Нормально. Инде тагы да яхшырак булсын өчен әйдәгез, миңа бүләкләр тапшырыгыз әле. Көтәм шул бүләкләрне. Дилә, әйдә. Менә Һаман сиңа бүләк кенә көтеп торасың син, синең яхшы булсын өчен кәефен һәм яхшы булсын өчен сәламәтлеген менә шушындый сиңа давалый торган варенье алып килдем. Давалый. Һәм тагы да яхшырак булсын өчен сәламәтлеген витаминный дигән сиңа чәй. Ай, рәхмәт. Карале, гадәттә бит теге авырмасын өчен, кәеф яхшы булсын өчен сарымсак асып җирәләр монда. Мында шул асып җирәгән бу банканы. Бу ашый торган әйбер. Асып бери торган әйбер. Икенче җирдә. Рәхмәт. Карале, бик яхшы белән килгәнсең син. Тәмле булсын. Кышка рәхмәт, яман. Кышка әзерләнә башласам була бүгенге көннән бир. 5 бал. Монсы 10 бал. Я Булат, әйдә, син нәрсә алып килдең? Ну, мин нема инде бүләк? Синеке. Ого! Нәрәләр ул? Дилә, синекеннән зуррак бүләге, Булат, үзе зуррак иде ул синнән, әйе. Шулайрак. Бүләге дә. Бу Нәрсә дип уйлыйсың? закускалы бүләккә ашаган. Нәрсәгә ашаган? Әйе. Так, итеп карадым. 3 литр Бәрәңге районы бал кортлары әзерләгән бал. Ну, почти, якын килдең. Банкада. Банкада нәрсә ул? Бал булады инде, тагын нәрсә бар? 3 литрлы банкада. Компот. Ну, менә уже бөтенләй. Кызлы кыяр белән помидор икесенең берсе. Әйе, дөрес, менә бит. Так что менә шулай. Һәр вакытта кухняда түгел, так что менә булай. Я дуслар, кунакларыбыз килде, бүләкләрен тапшырдылар. Әйдәгез, тәмле көрәшебезне башлыйк. Я, Булат, Дилә, Булат. Сезнең алдыгызда бүген бауыр, бәрәңге, тавык, йомыркасы, сыр, бик күп әйберләр биргәннәр әле сезгә бүген. Таш кабак, гөмбә, помидор, суган, лимон, хәтта майонез белән суда май да бар. Фантастик. Я, нәрсә әзерли аласыз? Моннан инде миңа калса 2 генә төрле ризык түгел, бер 2 дистә ризык әзерләп була. Бәрәңге инде гомумән бәрәңгедән бик күп әйбер пешереп була бит инде. Бәрәңге районына килгәч. Әйе, без Бәрәңге бирәмичә булдырамадык. Бу дөрес. бәрәңге яратабыз. Мин инде уйлыйм бүген бик гади әйберләр пешерермен дип. Чөнки вакыт дигән нәрсәне тотмаса кирәк. Әйе, бәрәңге буламыгы пешерергә уйладым әле мин. Башка нәрсә килде менә беренче. Аннары минем иң яраткан ризык ул бауырдан безнең кыймаклар эшләргә яратам мин. Шул кыймакны эшләрмен дип уйлыйм. Аның өчен бар нәрсә дә монда бар, бары тик миңа Он гына кирәк. оны гына табып бирәсеңме? Табып бирәбез әлбәттә. Булды алайса. Шул калганын инде менә уйлыйм таш кабакны гөмбә белән кыздырып тутырырмын дип уйлыйм әле. Таш кабак эченә, Таш кабак эченә гөмбә белән, гөмбәне суган белән кыздырып. Гөмбәне суган белән кишер дә салырмын, шунда помидор да салырмын, өстенә менә сыр күрәмен дә, өстенә сыр эшләрбез дә без. Шуны духовкага. Синең 2 кайнар ризык буламы әллә? Яисә ансы салат урына булачак. Бу инде кайнар салат булыр. Яра. Шулай уйлап чыгардым тиз генә. Кайнар салат. Кайнар кабым да кайнар салат. Булат. Я син инде Бу кыймак бауыр. пешерә алмыйсың. Бу бауыр, танышлы бу Булат, Бу Булат. Бу бауыр, бу бәрәңге. Стел пешә гая. Бауырны турыйбыз. Кыздырабыз. Гөмбә белән. Бауыр белән Шулай гөмбә ук. кыздыру. Әйе. Яра. Һәм аннан соң суган белән бергә кушып тушы итәбез. Менә шундый бауырлы гөмбәле бер ризык була. Тушы ризык килеп чыгачак инде. Тушоный. Әйе. Тушы.
Bu Hem birincisi, koymalar. ikincisi kabachokni tosh qabaqni aytaylik. Şulay yok. Biz duxovkada Kızdırıp alalım. qizdiramiz. Pishiramiz. Onun uchun sous hazırlarak kerak bo'ladi. May bilan, sarımsak bilan ham limon bilan onu silaymiz. Ondan so'ng üstüne sır üstünden Sibiyamiz. Sen koyan erendim bu öbürlerinin arasında. Hem duxovka. Hem şundan Patronun işe var mı özünün işi? yok hali yok. Bulat bir gaybat pişire olalay değil mi? Bilmeymin neçe kelip çıkar. Çocuk parası kerak. Şunday fikir kildiğini bak. Hem berengini şulay kıymak berengi deb yurtamiz. Endi biz ana to'g'riymiz da qiymoqlab, birga kabachok bilan duxovka tag'amiz da shunda hazırlaymiz. Ofislar var ekan hali bugün. Ey. Bir qotlovli bo'ldi Bulatning rizqlari. Yo'q, qotlovli tuguringdan ish qotlovli bo'lsin. Men bir narsa farqlab aytmayman. Men to'g'rim qizdiram. Ayda şuna tizgin alayım. Hemen. Gittin. Ya indi sizga to'g'ri qizdirg'am. Bugun yerdamga kelishadi. Bizning topshirig'imizning general sponsori bo'lgan Ko'kmara Metal Savdo zavodi Oshiq aksionerlar jamiyatining haligi tobalari. Mana bu tobalar bilan kerak bo'lsa kastrullarini da beramiz sizga pishirishga, unda qizdirishga. Ko'kmara Savdo markasi u bit vaqt bilan sinalgan savdo sabab Germaniya texnologiyasi bo'yicha o'zimizda Rossiyada yetishtiriladi. Ham o'ng'ayli uchun haligi zamoncha shap savdo sababini siz internet gibi aşağıda olirga mumkinsiz. Ham ig'tibor har turli toba esa shu Ko'kmara Metal Savdo zavodining produksiyasini olgandan ig'tibor tegisini shunday firmenный logotip bilan atish Ko'kmara deb yozgan. Bu o'yinning original bo'luvin anglatar. Ham albatta internet aşağıma olirga mumkin. Aytganimcha o'zlarining firmenный kibitlari Qozonda ochildi. Mana ko'pdan to'g'rilan ikkinchisi de ochildi. Richard Zorga 11B adresi bo'yicha o'rnashgan Gorki Park savdo o'zagining birinchi qavatida hamida Pavluxin urama 114 adresi bo'yicha o'rnashgan kibitlarga keligizda o'zingizga sharoat tilagan evir olib ketdingiz. Mana shulay. Ya sponsorimizga rahmat. Ayda, Ketdikmi? Ketdik. Bulat, turibizdan boshlaymiz ayda. Men ham bunda kerak. Men bunda bilmayman. Men albatta gentleman emas, men biroz deb yordam etar edim. Kız kishiga, lekin sening Bulat bo'lg'ach Bulatlarga yordam etasi kelar shu kerak. Biz endi pishiramiz. Siz berengi pishirga qo'yamiz. Nesa deb qotib turibsan? Tezroq pishir. Tezroq pishir. Bizim vaqt oz dedim deb. Ha, vaqt oz yaxshi. Yara, nega yomonliklar bor sizda? Eng birinchi yomonliklar sizni ko'pdan ko'rgan yo'q bizning osh suv bo'lmasida. Hali ko'pdan uni diledan eshitdim men klip tushirgan ekan deb Bulat abim. Bulat abi. Kim aytmishagina. Ayya, silaying mana. Yoriyalik Instagram bor deb boshlana bu. Bir do'st yigitning storiesida Stories. qarab turam, Bulat narsadir anda hislanib, yig'lay, nimdidir uzun bir yurtning tubasida yig'lab yota. Yurt tubasi. Menga aytmisha, Uzun tugul deydi, biyikdir u. buyuk bir yurtning ustida Buyuk ul bitmay boshqa narsasi. yig'lab yota. Tak, Deb hislanib. İşlep yotdi men anda. Yotmay bosib turadi. Bosib turadi. Yig'lab yota. Menga Tam bildirmali sen. yig'lab tura. Ayya. Shundan yoqashib kerakmi? Men qo'shiq kerak. Ha, shundan. Endi shodra Bulat. Men Bulatga sholtiratam. Sen obid kim tashasan? Bulat kim tashasan? Men turlicha. Nechuk? Bir narsa kerak bo'lsa menga. Obidi. Menga Oy, kartochkama 100 ming ақшағана көшіреді. Oboy, men shu bir kerak edi. Tun. Bereli deb. Былай енді ғадатта тұрмышта Bulatxonada yashayman. Biz shunday endi. Shunday Qizlar. Ya Bulat, nendей klip bu? Nendей jir olğunman? Yangi jirmali biz eshitgan bormi, yo'qmi? Jir yangi. Deb boshlandi. Ha. Degani tezdan TNT telekanalida Bulatning yangi degan jiri. Degan jiri. Eng qisqa jir. Klip tubada tushirildi. Klip ideyasi Просто tubaga bastın da jiradim. Просто tubaga bastım da mana shu kuzgi syujet da yo'q. Kuzgi tabiat. Shu kuzgi tabiatni oltin kuzning. Üstten mana o'rmon massivin nechikdir mana tushirasi kerak. Kvadrokopterlar bo'ldimi sen? Bo'ldi ularda, kopterlari da bo'ldi. Neyda bo'ldi shunda? Kvadralari. Tigilay ostanda ustunda tushirdik endi. Ostanda. Big motor tabiat. Biz uni kutdik endi mana oktyabr xatli. Chunki sentyabrda yem-yashil butun tabiat. Jironida yil boshida olib qo'ygan edim. Xiyinlarda olib qo'ygan edim. Shulay durust. Sheykni olingan endi u. Jamoat
Ярар, әйдә. Миңа ярдәм кирәк бераз. Сиңа нинди ярдәм Менә моны хәзер я блендер аша, я Ит тарткыч инде ул. ит тарткыч аша бер нәрсә артка чыгарырга кирәк. Чөнки синең кыймак булачак нәрсә. Чөнки минем кыймак була, Ярар, әйдә, тарабыз без аны хәзер. Намды бер ярыймы? Ярый, нәк бигәйбет. Ахалай, махалай. Икенде бергә тутырасың. Икенде шунда Әйдә, тутырсана. Иңдә мондый техника бармы синең? Бар бер нәк шуның белән Вася эшләмим. апа бер кызлар турганда безгә күп менә киләр иде тапшырырга. Турганда без елыйлар. Алар кушып миндә елый. Мин шулай суганны хәзер еламыйча гына. Җыламыйча гына Әйе. шулай. Беренче партиясе. Әйбәт икән. Булдымы? Булды бу. Беренче партиясы. Суганы бик Ярый әйбәт кенә. ярый. Ул бик алай бакман битмәсә дә була. Калган үзең эшләп бетерин. Мгм. Кыймакларым иң мөһимләреннән булсын. Туз салдыңмы, туз салырга онытма. Җәме? Ярар. Я Булат клип төшергән Дилә кайчан клип төшерә? Яисә Мин инде Сезгә хыяллана. мин дә клип төшерәм. Әлеге вакытта. хәзер процесста. Әйе, процесста. Без дә көзне көттек, чөнки минем шундый моңсурак тамашачыларга инде таныш булган җыр Ялгыз ий дигән җырга. Мин бу көннәрдә менә клип төшерү процессында. Ялгыз үй ул кайдагы үй? Уман Ялгыз- образмы, ул теге җыелма образмы? Ялгыз ий ул нәкъ менә безнең инде авылларда, безнең нигезләрдә калган ялгыз йортлар турында. Кеше яшәми торган. Әйе. Җылатасың син берәр. Булды, җитте Мөмкин Булат. кадәр мин сиңа ярдәм иттем Дилә. Булды, рәхмәт, Булат. Зур сакырлы бул. Булат, синең эшләр ничек монда? Безнең Эш бара. кыймакка инде бөтен нәрсә әзер диярдек. Аны хәзер монда сөт кенә Моны хәзер Нишисен? Нишин дип сөт сала? Нигә? Тәмбәрәк була. Сөтле бавыр була инде бу. Бу- Сөтле бавыр. Бүтән теге бавырдагы әшкел тимтән бармы ниндидер? Менә шулай бараның. Әгәр дә нигә булса, бавыр гына булса. Буганы йомшарта һәм тәмләтә дип әйтә. Әшкелтен тәмнәрен үзенә ала. Әйе, үзенә ала. Асылай тормышыгызда бавыр күп ашыйсызмы? Күбашмайбыз, булганда ашыйбыз. Хайван чыганда. Дилә синең Менә хәзер синең моңа бавырга мөнәсәбәтең нинди? Еш ашыйсыңмы, кулланасыңмы? бавырны мин инде әйткәнемчә менә шулай кыймак эшләп Ясарга. ясарга яратам. Миңа калса бу бавырның иң тәмле варианты. Әйе, шул. Әле аның кыймакына түгел, тортын да ясый. Әйе, тортны Ой. Шулайрак Мәшәкате күбрәк инде. инде. Аны мәшәкате күбрәк, бу гадишәрәк инде. Я агыман ризык аларга килгәндә син диетадамы? Юкмы ниндидер? Минме? Мин программа Юк, буенча мин яшисеңме? аерым диетта түгел. Мин бар нәрсәдә ашыйм дип әйтергә кирәк. Бигрәк тә. Әмма ләкин күп ашамыйм. Ашыйм? Калорияларны Санап ашый, санап. ашыйм. Авырдырын юлай санап яшәвейме бөтен. Білмейм, минем санап караган юк шул. Менә Мин бүген бер компьютер ашадым. Санамыйча ашыйм. Гайрамый бүген. Санамыйча ашыйм. Мин баллай берләрне ашамаска тырышам кич белән инде. Баллай бер теге ни камыр ризыкларын кич белән ашамаска. Аларны көндез ашарга ярый, менә иртә белән рәхәтләнеп тутырып ашап куй да инде. Или көндез анда теге 4 хәтле. Ну, нормально. Тутырып теге камыр ризыгына ашап утырып булмый инде. Киштән алайсың. Vallahi bir нәзрәк. Киштән. Кичтән күбрәк Яшәсә, кефир. яшелчә белән менә ни кирәк инде? Ит ашасам була, тавык әзрәк шулайрак. Нормально була. Димәк, дөрес туклану яклы инде сез. Әйе, дөрес туклану якмы инде. Молодцы. Бетте. Гомумән үзегезнең менә иҗат ягына килгәндә икегезнең уртак иҗаты. Сез бит концертлар оештырдыгыз. Абыйбыз, сеңле. Мен эстрада әле бердән-бер мәле команда. Әле башка юкмы команда? Бердән Барга бер. килмәдем әле абыйбыз сеңле дуэтлар. Бердән бер дип берәм белмим. Ишеткән юк. Соңгы вакытта без белән Дилә үзе генә концертын куйды. Әйе. Әйе, бер Абыйсы юк иде анда. концерт, бер концерт булды. Абы Бар бар иде, иде Бар иде, анда. ну программада Әйе, ул минем, афишада, анонста. Шәхси минем концерт булды. Әйе, Диде- чынлап та. Хәзер алга таба да үзеңнең шәхси концертларың белән генә оештырасың әле абый белән Юк, җиңелрәк. юк инде әлбәттә. Хәзер минем концертны оештырабыз. Хәзер Булатның концерты. Без аерым эшләргә булдык. Диләнеке аннан соң Булатның аннан соң уртак. Асын Дилә, Булат Әйе, уртак. шулай. Шулайрак бара. Ротация шулайрак. Чөнки теге бераз инде үзе
Егер үзгәрешләр булырга тиеш бит. Түрлілік булырға тиеш бит инде. Үзгәрешләр булырға тиеш. Безгә бер төрле һаман үзебезнең концертны эшләргә кызык түгел була башлады. Мисалга чакыргансыз бит әле. Чакыргансың абыйым, Әйе, Чакырмасаң кызыграк булыр иде. Юк инде. Бөтенесе китә булат чыга дип монда булат юк. Һәм инде китә язулар, анда имеш-имешләр, халыкта нишләп булат абысына, мәсәләтләре бозылгандыр мөгаен. Интрига. Җәмәгать күреп торасыз, сизеп торасыз инде безнең кунакларыбыз аз сөйләшә башладылар, димәк эшлиләр. Чөнки безнең артистлар алар ике эшне бергә башкара алмый. Шулай бит. Нигә алай дип әйтәсең әле син? Белмим, безнең сөйләшә башлый икән, сөйли башлый икән, туктап кала эшли башласа сөйләми. Монда да без берникадәр мөмкинлек бирик эшне тагы да кызулатырга. Булат белән Диләгә хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Һәм Булат үзенең бавырын битәсе. Бауырларын. Бала не төшерәсезме? Әйе, әлбәттә. Мин Италия. Шын маржушкалар кереп җырлыйсың. Тушысымы? Тушысы. Дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Реклама вакытында, реклама шундый яхшы әйбер ул. Ул вакытта бик күп эшләр эшләнеп өлгерә безнең. Һәм инде күреп торасыз. Диләнең Матулинаның бәрәңгесе пешеп чыкты. Бәрәңге пешеп чыкты. Анда эшләр кирәк хәзер анда, Әйе. Аны төяргә кирәк. Монда гөмбә, суган, Кишер хәзер монда менә бу таш кабакның эченнән алынган йомшак җирен салып җибәрәбез. Шулай кыздырабызмы? Әйе, анда кыздырабыз. Ай, тәмле нәрсә була бу гайбы. Булат, монда бит май кызым, монда кыза. Белмим. Алып куйым инде. Ата шәшри бит. Булат бу вакытта үзенең бәрәңгеләрен кыймак иттереп, кисте дә. Сарымсаклы да. Соус салып, Сарымсаклы менә сарымсаклы майлы соус сылап озатты бишкә. Әйдә биште сөйләшә гәрәк. Һәм Булат үзенең бавырын битәсе. Бауырларын. Үзенә бирелгән бауырларын, үзенең бауырларын. Орган бәрәңге. Органнарны бер кешегә дә бирми. Һәрхәлдә исән чакта. Сатмыйм органнарымны. Ярый. Үземә кирәк пока. Sütte tutkан бауырын хәзер кыздырмакчы була. Шулаймы? Әйе. Сәйтәм. Мин сезгә ребуслар әзерләп куйдым. Булат Дилә Булат. Кара, ана ребус күрәсезме? Булат калдырып тора әле. Башта сатасың киләме әллә? Ребус шишә бездә. Әйе, мин карыйм. Кара. Күрәсезме? Агач, җиләсендә карасаң була. Ләкин ярдәм итмәме? Инде агач. Инде агач кашага. Каянга шага. Юк, бу тал агачы. Талманы. Әйе, тал бу. Кайын бераз гына сирәгрәк булган ботаклары. Бу тал агачы. Ну, бу куе кайындыр может. Тал, әйдә, тал. Тал. Нинди елның нинди фасылы? Анда ел фасылы да бар менә. Әйе, янында. Белмим, кышка шаган инде моннан. Әйе, кушып бар әйдә. Талкыш. Алкыш, әйе, тегесе нинди ризык? Так. Ну инде. Хәлвәгә шаган. Хәлвә, менә. Бер хәрефен кага алыштыр да, сүзен китереп чыгар, Хәдилә әйтә бит инде аны. Так. Аңладым инде мин. Талкыш дигәч тә инде аңладым. Так, талкыш. Бүтән талкышлы ризык белмим инде мин. Нидән соң? Безнең халыкта әйе, пышмак. Сүз пышмак. Талкыш кәләвәдер инде. Талкыш кәләвә иде. Талкыш кәләвә. Х урынына к булгач инде. Кәләвә. Талкыш кәлвә. Ну кәләвә иде. Кәләвә диләр бит аны. Кәләвә килеп чыкты. Просто бүтән ният таба алмадыгыз инде. Кәләвә шаган әйбер таба. Талкыш кәләвә. Әйе. Рәхмәт. Талкыш кәләвә. Яра эшләйм әле. Сыр сиптә моны. Әнә тегендә. Икенче кат, дөресәрәге беренче кат синеке, җәп. Масленица пришел и Дилә. Әйе. Салдыңмы? Süt салмадым, süt кайда? Әле генә салып Там килдек. миңа süt, менә кыздырылган. Мин һәр вакытта да бәрәңге буламыгына кыздырылган суган белән шуңа әз генә сарымсак салып җибәрәм. Камера кусын. Шәп. Биктәрне була. Яра. Так, Мойны синең кичкенә генә сирен. Сир. Калдырып тора әле шулай берне. Әйдә. Тукта. Әйдә бас анда Башны узырга. катырасың инде. Юк. Ребус. Күрәсеңме нәрсә икән? Нидер җиләк. Балан. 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 Баланда Орнына ойма.
Yok, A oruna O керек қазір. Балан дейді. О, татарша о дем бит инде. Болон. Болон. Жоқ, Мен бу балан татар, болон жоқ. болайын. Миңа бир кичке. Бу білесің, бу Бу урыс сөзүнө татарша була башыз. итальян Татарша итальян болса ризығы. о була. Урысша Yok, болса итальян о. ризығы русчалаштырып енді. Олайса о була инде. Айя, бо. Балон. Yok, ништеп? Болон. Балонда iki абит. Болон. Болон булду. Бу икисini алмаштырабыз эми. Болон. Нишкерик билгиси. Болонь. Анары бу булду. Неде инструмент без, айя. Без болон. Ve bayık bolonye. Z. Bolonyeze. Dürüst mü? Nihayet. Bolonyeze. Elbette bolognese. Da. Bolognese pişirebilirsin mi sen? Elbette. Min İtalya. İtalya, Portugalya, hem Min İtalya rızıkları pişirgen hem Maria, el riziklerin bir tam pişiren. Eyde indi vakit tor desen bitmizin. Min Eyde, vakit bitti indi. protein yap keledi özün karışın. Ya diye. Мен тутрабыз. Sen İtalya namı rizikler pişirip еш meşakkatlenirsen. Eye. Bu bit jaylığına. Bana anlasın biz taş kabağı bilen bir aşırı mısın? Alle Eyinde. nasıl in mısın bunda? Toş qılaq bilen birge aşılsam. Bu Niye biraz itte kuşmuş yürümez bizim? Min it yarattı. Ha? it yok bit bunda. Haydi. It yok edi bit. Ha? It urnuna нәрсе bizim bugün? Bauer. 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 Big dietik rizik, big faydalı rizik cemaat. Şimdi etkeni bir şunda o kısımga baykan türlü bulat etmişli mikroelementler, ince elementlerdir inansı. Kali, kalsiy, Marganit. fosfor. Marganit. Нәрсе бар? Kuprum. Argentum. Aurum. Aurum. Şöyle mi? Aurum yere. Химияны. Химияны бик күптән укыган юк. Я берәр дуэт башкарыгыз әле безгә. Нәрсе жырлыйт? Үчтен жырым? Haydi. Синдә жырым минем йөрәк җылым, бар хисләрем синдә назларым. Яктылыгы зифа кайыннарының, сафлыклары моңлы язларның. Ыш сине жырым, ыш син йөрәкләргә, канатларың бердә талмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Ыш сине жырым, ыш син йөрәкләргә, канатларың бердә талмасын. Сезнең өчен җырланасы җырым, ярты юлда өзелеп калмасын. Hey! Зур рәхмәт. Син беләдерме сәле синең сеңлең диле? Белмидем. Бик матур халык җырларын башкара. Рус халык җырлары. Әйе. İşkem var. Аха. İşkem var. Диле менә шунда бик уста башкарасын дип ишеткән идем мин. Сен кайда ишеттең соң аны? Безнең алып кышап буламы хәзер? Була. Ишеттем инде быелны. Барган идек. Новосибирскийга, Әйе. Сабантуйга Булган бергәләшеп әйе. Мин студент вакытында йөргән идем. Урыс халык җырлары җырлый Фольклор ансамбленә. Ансамбленә бер түгәрәккә. Шунда берничә җыр истә калган иде. Tamam bir tabak gerek bulan yana. Бер ике юлың гына, кызык эшең генә, менә кызык эшең генә. Ой, тони вечер, мне малым мало спалось, мне малым мало спалось, ой, да во сне привиделось, мне малым мало спалось, ой, да во сне привиделось. Шын маржушкалар керек җырлыйсың. Рәхмәт. Булдырдыңмы сен? Bravo, bravo. Әле фольклор ансамбленә аласың, җырлый аласың, эшли аласың. Шулай сезгә төгәл җавап бирмәдегез. Син Дилә белән бергә барачакмы иҗатыгыз? Әллә аерым-аерым менә
концертлар, Булат. уртак концертлар эштирасызмы? Әлбәттә инде бергә. Шулай дигән менә шул Кая инде кирәк. без бер-беребездән башка яшик. Кая киттек инде без диген. Кая киттек инде Әйе, без? бір подводный лодкада бит инде. Әйе. Инде тормышка килгәндә, тормышта иҗатта, менә син иң зур җиңү сәбәп санасың узган. Инде 10 елдан артык иҗат итәсең бит, шулай бит. 10 елдан артык инде. 15 ел инде 15 ел инде, ха, сани башласаң шулай бит. Әйе. Иң зур казаныш дип әйтик менә шул 15 ел эчендә. 15 ел эчендә. Булат, Иң уңышлы дип әйтергә Иң уңышлы кирәк. ел бәлкем. Иң уңышлы ел. Менә миңа калса, минем иң уңышлы ел ул минем беренче шулай ук минем генә концерт, үземнең махсус шәхсән Кашан үземнең булды? генә. Бу булды 2000-дә ничә булды икән бу? 3-4 булгандыр. 4тә үкме? 4-мә, 5-мә кашан булды әле минем? Камал театрында. Дилә миннән соң. Кашан булды? Мин үземне Син дә хәтерләмим хәзер. Беренчесе кашан булган? Менә дөресен әйткәндә инде Дигән хәтер. түгел хәтта әйтә дә алмыйм. 2000-дә 5 булдымы икән, 4 булдымы икән? Биштер инде шул тирәләр. Шул тирәләр инде. Менә Ха, син Камал оркестр театрында- белән. Оркестр белән түгел. Мин 2002-дә белән җырладым. Ансамбль- Ансамбль белән җырладым. Юк, анда минем бер кечкенә генә бер чыгыш кына эшләделәр алар. Әйе. институттан. Шул концерт булсын Әйе, инде. әйе. Йөрәк сире дигән. Камал театрында шундый менә миңа калса иң уңышлы ел шул иде. Мен Анда бик- син беренче альбом чыккан. Беренче альбом чыкты. Бәлдүр Савыт. Бик күп маты юк. Альбомы иртәрәк чыкты, ләкин Хатын-кыз бәхете, Бәлдүр Савыт, Ком сәгате дигән җырлар еллары инде бу. Бер-бер артлы чыктылар шул җырлар һәм шул менә ел мин төгәлләп инде үземнең концерт иҗатымны башладым гына бит инде. Һәм шунда менә шул концерт шыгрым тулы заллар, беренче минем үземнең җырларымны менә кабул итеп, яратып алган тамашачыларым менә шуннан да кадерлерәк әйбер бармы соң инде җырчыларга. Эй, бәсәңгәй. Эй, бәсәңгәй. Булат. Әйе. Синең беренче сольный концерт исә уңыш дип әйтик менә. 2002-дә булды айны. Инде Кахимов сакланган түгелме? Дика химикта Химиклар. түгел, анда мин катнаштым. Беренче Сборником. Зульфия Минхажева ул вакытта как раз әле аны чыккан вакыты популяр вакыты мин шул концертта катнаштым. Ничек инде, яшь җырчы буларак, әле килгән генә җырчы буларак Казанга. Вот, аннан соң инде башка концертлар китте. Ну, солянкалар дип әйтик инде, элек солянка дип аталган иде, җыелма. Дөресме? Дөрес төшерәсеңме? Ни бәя куясың? Һәм Unix концертлар залында беренче концерт булды. Я. Һәм шунда аңладың инде син. Менә ул. Аңламадым әле анда бернәрсә. Вакыттан чексәң ничә яшь иде? 23 яшь. Кенә иде әле. Кенә дип инде, может хәзер соңдырды да инде ул сөйләп. Казанда кайсы именно, кайсы залында иң яратып эшлисез? Иң тавыш яхшы чыга, аура яхшы. Авыр беләсеңме кайда яхшы? Кайда тавышына әйбәт килүләр, шунда яхшы авыр була. Әйе. Айса кемдер әйтә, ой, бу залда килеп Йо-йо-йо. менә әйтәм, мөмкин дә карамай. яшәшә. Юк. Булдырган кеше любой залда. Филармониядә да әйбәт, Unixта да әйбәт. Камал театрына әйтеп торасы юк инде. Шулай бит инде. Менә ул шул 3 залда, Залда начар биюче турында мәкаль искә әйе, төшә. шул 3 залда рәхәтләнеп эшләп була. Димәк, дуслар, хәтерләп калыгыз, сезгә калдырыгыз. Начар заллар юк, бары тик җырды белмәүче җырчылар гына бар ди. Дип әйтте Булат Җәүдәтович. Шулай дип, дуслар, безнең инде ризыклар әзерлек стадиясына килеп җитү дисәк тә була. Чөнки Диләнең кыймаклары, беренче кыймаклары инде әзер, алар тиерле булып чыкмады. Кайнар ризыгы мичтә пешә. Булатның, бу беләсеңме сен хәтерләтә Булат? Тайша теге. Таиландча дип әйтик мендер бер ризык. Анда бераз гына бурыч сәстеп җибәрсәк, шәп иттереп, Ну, шәп. Бераз теге. Бурыч Ашырак та булса, ул шундый. Бик күп кирәкмәй бурыч. Ирләр шәп булыр иде, Бик күп кирәк. Димәк, безнең Диләнең дә Булатның да ризыклары инде пешеп чыкты диярлек. Булат китминде шул. Иштән һаман духовканы ачыда карашыда нәрсәдер күргән кебек, күргән теләгән кебек. Пешә Булат, пешә барысы яхшы була. Хәзер инде буларга дегустация саргана калды. Шуңа күрә безнең тәмле көрәшебездә реклама. Рекламадан соң бергәләшеп дегустациясыбыз. Син монда бу якка килеп кенә тормыйсыңдыр инде. Аша бетермичә. Сез суагаймы Булат кебек? Юк, Син нормальный. нормально. Әйдә аша. Синеке дә беләсеңме? Синеке дә тәмле көрәшебезнең сез яраткан, без яраткан һәм гомумән зур түземсезлек белән катнашучыларыбыз көткән вакыт җитә. Ул да булса дегустация. Дегустацияны әлбәттә мин беркемгә дә ышанып тапшырмый башладым соң вакытларда, бары тик үзем генә ясыйм.
Шулай булгач булат диле. Әйдәгез башлык закка сызмыша бүген. Сез мине беләсезме? Шаккаттырдыгыз дип әйтсәм, бу бер нәрсәдә әйтү булмас төсле. Менә Ушны алдыгыз минем бүген. менә бу шундый Ай-яй. Шундан гына ашырган беләм моны. менә бу беләсезме ничек ашарга кирәк. Шикмен ашырга кирәк. Менә аласың шундый кыймакны. Кул беләнме? Кул белән дә алсам була, Оягың белән. чәнечке белән дә алсам була. Менә моны баласын, бу бәрәңге буламыгы. Бәрәңге буламыгына карады бу. Бу махсус минем шундый уникаль Бу белән ярый монда. кул белән дә Булай алсам. сәкне карап. Булай тәлерәк була. Байтсән дә бу. Ягы бейме? Yok. Бәрәңге буламыгы. Сен монда бу якка килеп кенә тормыйсыңдыр инде. Ашап бетермичә. Колдырам yanımda, колдырам. Сихрләдем. Искиткеч. А, Белмәм. шәп. Мен бик шау. Һәм бик оригиналь нәрсәне бизәлеш, уртада бәрәңге була. Менә хәтта теге кунаклар килгәч, стәй уртасына куясың да һәркем үзенә шуны салып була. Әйе. Берәр 4-5 катланалы бу кыймакларны алып, минеке дип. Һәм әйдә менә бу ризыгына карап торам мин. Монда пычак кирәк инде. Монда пычак кирәк булачак, әйдә алып куйгалы шик кирәк. Кыймакларым уңган. Егерде булмаган, әйдә менә тәкънәмдә пычак бар. Булай эшләсәк була микән? Син суагаймы булат кебек? Юк, Син нормальный. нормально. Так, аша кисәбез. Içinden algan şuluk baş kabakның için saldım. Кишилеге дә барына күрәсең. Ezrek инде gümbelerin de alıp jiber indim. Монда gümbelekmeyen bir сиңа. Эләкте инде менә. Эләктеме? Дуслар, бик оригиналь рецепт. Бик тәмле рецепт. İşlep Бик kurasam җиңел. Ашарга бик җиңел ризык. Помидор үзенә күрә бер тәм биреп тора. Истән шайтыр. Помидор суары төшкән. Һәм бер кайда китмәгән, шунда калган. Дилә. Молодец. Перфекто, перфекто, шната. Бер бу татар ризыгы да бу инде. Bu Италия ризыгы миңа калса күбрәк. Итальяно, татарано, нәрсә тагын? Тагын сүз монда бөтен төрле ризыклар менә бөтен кушылган берничә милләт ризыгы дип әйтик. Рецепты. Була. Әйдә аша. Синеке дә беләсеңме? Синеке дә искиткеч мотор, помидор, йомырка, бәрәңге. Гади генә бәрәңге түгел бит әле ул. Ништә пешкән бәрәңге шулай бит. Бавыр. Һәм менә Дилә кебек шунда коташ кабакны икегә бүлеп, инде алай эшләрне алып азапламадым. Гади ирләрчә генә. Бару эшне шунда тутырасы бар бит инде. Әйе, бар турасы бар. Нигә алып торырга? Нигә алып торырга инде аны? Юк, Дилә. Башыннан башларга. Әйдә, беренче Юк, мин менә башларга. блюдодан. Моны аштың килә. Әйдә. Әйдә. Әйдә шулай синекендә менә. Кисеп алайым бер каләне. Уртасыннанрак кис. Сез нигә? Белмим, бәлки тәмлерәктер. Тәмле булса бит ничә дә тәмле була инде. Булмаса юк. Тәмле Дилә. Тәмледер, Тәмле. нишек тәмсез булырга тиеш әле ул. Шулай бик гади һәм бик җиңел һәм бик тиз әзерләнә торган итеп Диләнекеннән аермалы буларак. Ләкин бераздан хат оларак, алай да тип хат алып әйтмәссең, шулай бит. Синеке менә дигәне инде булат. Әйе, бер сүзендә бәйләнерлек урын табам. Ирләрчә. Мен үзем дә шундый гади әйбер яратам инде. Теге ирләр может гадирәктер инде, теге азапланып ятып тормыйлар. Туп турыга Турыдан берәрсең. гөмбәсен дә аласырак. Бу бит гөмбә белән. Менә шул гөмбәне акып каршы килгән гөмбәсен менә. Гөмбәле бавыр булган монда. Так. İşte çoğaldım. Hazır gülmezsin. Artından beğenmişsin. Gel, siz bu tarafta var. Aşağı bakayım ben. Булдырабыз безе. Аша. Булган. Пешкән. Вот молодец. Тырыштымы инде? Шанам. Тәмледер дип. Яй, ярар. Менә Ничек телисең? Менә мондый
соус bilenmi, ya pomidor qo'shib azrak shunda qovib jiberasizmi? Aytayım mı? Siz mi narsa aytayım? Ayda ayt endi. Молодцы ikingizlar. Oho, bizning bugun topshirig'imizda ayrim birigizni jingdira olmayman. Chunki buldira olmayman, belanirlik o'rin topa olmayman. Tirishsam da Bulat da молодец, Dila da молодец. Bunda kimdir jingdirib, kimdir tuban qo'yib menimcha zo'r adalsizlik bo'lar. Hamda shunday da mana bugun topshirda adil bo'lar ikingizga da birinchi o'rin berishga. Kelishim mana shunda, kelishim. Rahmat. Молодцы ikingizlar. Adash rahmat. Dila rahmat. Dila. İkingizde bulurdunuz. İkingizde şın kulinarlar iken, ikingizde şın pişikçiler. Eğer de indi jir sanatı size tuydursa, kıyura uçtasız. Bir restoran açıp jibeririz. İkingizge bir restoran aşağı alasınız. Rahatlanib. Çünkü iktisadi biliminiz de var ikenin bilem. Şulay bit. Bilim var indi. Bilim var indi. Mana bundan bilim. Bilim bilan şunu qatlı. Yarar. Ya, tam bir qatqıtlı ikingizin de hem indi bizning topshirig'imizning general sponsoru bo'lgan Kukmara Metal Soğutsa Bazıbodu Aşık Aksionerlik Cemiyetinden haligi iskitkish tabalar sizga, istalikka, bulatga tuzan jiyib gapirishim tugul. Sizga xizmat etsin ishini yemi? Dila. Ura, rahmat. Filipin bu mermer islikli bu haligi yomar shulina butun tabalar, Ey ko'rib turasiz. kishab tabalar, ularni yo'rg'ada joyli. Bular bilan qizdirg'ada rahat. Yonmaydi bunda resept. Yonmaydi, kiymaydi bana. Şöyle Şap, pişirebilip şap. pişire gerek. Sizge indi men ışanıp kalam sizga pişirege. Siz pişirebilirsiniz deb ışanam. Vah. Şuna bir de qo'rqmisha, shiklanmisha sizga topshiramiz alik bo'laklardan. Ham endi tezgina topshiriqni bitgach uchta telefonlaringizni olasiz da Kukmara official degan ularning Instagramdagi gruppalarini istalaysiz. Men Vaqtda berasizmi? Istalding endi. Ayy. Va? Ko'pdan tugilgan. Mana Va'da Alloh beramiz. retseptlar, dirli tabalar hamda aksiyalarda qatnashig'iz sizda do'stlar, Instagramda ham VKontakteda Kukmara Metal Soğutsa Bazıbodu Aşık Aksioner Cemiyetining bor rasmiy turkumlari, shularga istaligiz aksiyada qatnashig'iz, bo'lyaklar ko'p etib o'tig'iz. Hamda kibitlarni keragiz. Ya. Mikrofon sizniki. Kamera sizga berilgan. Birinchidan rahmat shulay. Bulat senga. Bizni chaqirgan Quruq bizni chaqirgan uchun, qo'rqmisha bizning oshamliqlarni pishirgan rizqlarni totgan uchun biz bikshot senga o'xshagan ekan, sen qanaqat ekaningni men bikshot. Umuman TMTV kanalına zo'r rahmatimni bildirasi kela, har vaqtda biz suyunib, quvonib mana shu studiyalarga kelamiz. Kelasi uchrashuvlarga qadar deb aytasi kela, esingiz sog' bo'lasiz. Rahmat bilasan. Zo'r rahmat. Adash rahmat. Od dushi, chin ko'ngildan hurmatli televizor qarovchilar, tomoshachilarimiz, sizga zo'r rahmat. Shu topshiriqlarimizni o'zingizning albatta endi vaqtlaringizni sarf etib shu motor etib qaraganingiz uchun har vaqtda TMTV kanali bilan birlikda bo'lib qolaversa, motor topshiriqlar komanda chiqib tursin. Sizni albatta mana bu tamli kurash topshiriq bizga bitta o'shay ham rizqlaringiz har vaqtda da tamli bo'lsin. Hem tağın dilaganda kelgaç tamirda bir zo'r rahmat aytgani, chunki tamli kirashi bizning tarixdan mana Dilaning modelini boshlanib ketgan edi. 2012-yilning 13 sentyabrida Rizida Sharafiyeva bo'ldi. Ay, birgalashib kelganlar studiyaga mana Dila zo'r rahmat Vallahi bo'ldi buni yana. Ay, sening xatirlamaysan. Men xatirlamayman. Sening yengil qo'llaring, oyoqlaringni deb sizning endi vaqtda aytasiz sharafi bilan. Hali topshirimiz endi mana 5-sezon ishlaydi. Zo'r rahmat. Allohga shukr. Kelganing uchun retseptlaringiz uchun. Do'stlar, sizga da zo'r rahmat. Mana shu rahmat so'zlarini aytaylik oxirdan bizning topshirig'imiz. Retseptlarni yozib oling'iz, yozib ulgurmasangiz internetda tag'in qarag'iz, TMTV telekanalining rasmiy saytida, alim bor qabatlarim, YouTube kanalida o'zingizga keraklisini yozib oling'iz, uyingizda pishirig'iz, tamli kurashni otna sayin qarab kuzatib boring'iz. Sog' bo'ling'iz, tamli yashik, tamli oshik, sog' bo'ling'iz do'stlar. Paka.